Исәнмесез, хәерле көн. Без кабаттан Әни блогерлар проекты кысаларында бүген Энҗе Нармаева белән очрашабыз. Ул безнең әни блогер. Без аны көтәбез, хәзер ул безгә кушылачак. Һәм инде без э, кабаттан әйтеп китәм, Сабантуй балалар студиясендә менә Энҗе Нармаева күренә. Көтәбез хәзер Энҗенең кушылганын. Исәнмесез. Исәнмесез. Ой, безнең монда бүген безнең э, кунакта иң зур егетебез булачак, шулаймы, Энҗе? Безнең монда Безне безне яхшы ишетәсезме? Күренәме, ишетеләме бөтен нәрсә? Без ишетеләбезме? Ишетеләсез. Без сезне ишетәбез. Ага, булды. Менә безгә кунаклар да керә башлады. Ага. Сәлам. Әйт, Привет, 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 сәлам. Бүген безнең белән шундый күңелле эфир булачак, хөрмәтле караучылар, хөрмәтле укучылар. Бүген без э, өч тапкыр әни, шулай бит, э, стоматолог, әни блогер, э, Энҗе Нармаева белән сөйләшәбез. Ишетеләсез дигәннәр. Бик зур рәхмәт. Менә безнең кешеләр кушылалар. Минемчә, алар әле кушылып бетерләр. Һәм инде соңыннан безнең туры эфирны карап булачак, шулай ук Ә безнең Инстаграм аккаунтта да. Энҗе, ничек хәлләрегез? Исәнмесез тагын бер тапкыр. Әйдәгез инде хәзер башлыйбыз. Менә минемчә инде 52 кешегә җиттек, башласак та ярый. Ничек сезнең хәлләр? Аллага шөкер, яхшы, сезнең ничек? Яхшы, бик күңелле. Энҗе, таныштырып китегез әле үзегез белән. Ә, бөтен, минемчә инде бөтен кеше дә белми торгандыр. Сөйләп китегез әле үзегез турында беренче чиратта мин сезне тәкъдим иттем. Ә, әни блогер буларак, э, нәрсәләр белән шөгыльләнәсез, э, нәрсәләр эшлисез? Ну, минем исемем Энҗе, миңа 30 яшь бүгенге көндә. Сез әйткәнчә инде теш табибы, балалар теш табибы булып эшләдем дә, аннары декретка киттем. Хәзерге вакытта мин улым үсеп килә. Менә шулай өченчесе белән мәш килеп ятабыз декретта. Ләкин инде декретта булуга карамастан, Инстаграмда да берничә блог алып барам инде. Төрле шушы Инстаграмда аккаунтлар развивать итү дип әйтәйем. Аккаунтлар развивать итү буенча да эшлим. Балаларны да балаларын да төрле түгәрәкләргә йөртеп, шулай мәш килеп йөрим инде. Үземнең интернет кибетемне дә алып барам, яулыклар сату буенча. Ну, төрле шөгыльләрем бар инде. Төрле направлениедә дә әз-мәз шулай җитешергә тырышып йөрим. Рәхмәт. Менә сез әйтеп киттегез, балалар теш табибы мин дип әйттегез. Бу кайдан килә сезгә? Сез теш табибы булырга хыялланган дигезме? Ничек килеп чыкты шулай? Бәлки сезнең гаиләгездә теш табиблары бардыр. Бу бит инде шактый катлаулы хезмәт. Балалар табибы булу бигрәк тә катлаулы хезмәт инде ул. Без инде бу профессияне инде кечкенәдән күреп үстек энем белән. Безнең әтиебез стоматолог, әниебез зубной техник, ул протезлар ясаучы кеше инде. Һәм безнең туганнарыбыз арасында да бик күп табиблар, бик күп теш табиблары. Шуңа күрә инде безнең кечкенәдән бирле инде ул билгеләнеп куелган иде. Сезнең безнең инде как бы вариантов не было. Ага, вариантов не было. Можно на русском дип әйтәләр э, безгә э, тыңлаучыларыбыз. Э, без русча берничә, бәлки бераз гына әйтербез, ләкин безнең интервью татарча бара, шуңа күрә аннары инде берничә сорауларга русча җавап бирербез, сорауларыгызны языгыз. Болай да татарча килеп чыга инде минем. Әйе. Һәм шул кечкенәдән инде күреп үсеп, шушы инде теш табибы профессиясен шулай иттереп без дә вакыты җиткәч ЕГЭларны биреп Казан медицина дәүләт университетына кердек инде укырга. Үзем дә, энем дә, барлык безнең туганнарыбыз да бөтенесе шул медицина университеты аша уздылар инде. Безнең целый династия әйтергә була инде. Һәм шулай университетта укыган вакытында да инде мин үземнең тормыш иптәшемне очраттым. Шуңа күрә безнең хәзер яңа гаилә, теш табиблары гаиләсе, яңа династияне башлап җибәрәбез, алла бирса. Шулай иттереп килдем мин бу профессиягә. Ага. Энҗе, бу бит инде күп вакыт таләп итә торган профессия. Һәм инде сез үз һөнәрегездә генә калмыйча, хәзер бөтенләй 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 яңа юнәлештә блогерлыкта да хезмәт куясыз. Бу гомумән ничек мөмкин бөтенесенә җитешергә? Мин инде хәзер аңлыйм, сез декрет ялында, ләкин блогер булу һәм өч баланы үстерү ул шулай ук бик зур авыр хезмәт. Сезнең нинди фикерләрегез бар? Гомумән, әни кеше шулай ничек җитешә ул? Ничек бар бөтен өйдәге эшне бүлергә? Сез бит үзегез генә торасыз, сезнең булышчыларыгыз юкмы? Әти-әниләрегез белән тормыйсыз бит, әйме? Үзегез генә торасыз дип беләм. Менә ничек ничек өлгерәсез? Гомумән, сез ничәдә торасыз, йоклыйсызмы сез, йокламыйсызмы сез? Ничек бөтенесенә җитешеп була ул бүгенге тормышта? Ну, иртән бер сәгать сигезләрдә безнең начальники, начальник уяна, бөтенебезне уята. Һәм бөтен җирдә дә шушы балалар белән инде. Әгәр дә балалар бакчасына илтеп булса, зурларын балалар бакчасына илтәм. Инде хәзер карантин булу сәбәпле, алар инде ничә ай йөрмәделәр балалар бакчасына да. Шуңа күрә бөтен җирдә дә алар минем белән. Инде өченче бала тугач, рульга утырдым, машинага утырдым. Чөнки инде өч баланы үстереп бик авыр йөрергә трамвайларда. Шуңа күрә инде хәзер руль артына утырып, үзем балаларны детский садик на колесах дип атыйм инде. Утыртам, төйим дә бер машинага һәм шулай итеп бөтен буенча йөрим алар белән. Инде бөтенесенә җитешеп дип, бөтенесенә җитешеп тә булмый инде ул. Кай вакытта ирем булыша инде, кай вакытта өйләрне дә, мәсәлән, җитешмәсәм, минем булышчым бар. Әгәр дә мин, мәсәлән, җитешмим икән, бөтен эшне эшләп бетерергә, мин шалтыратам, ул миңа әзрәк килеп булышып китә инде, өйләрне җыештырып. Менә мин бу эштә ничек әйтим инде, ничек әйтәләр әле ул? Русча әйтимме соң инде? Ну, не Әйе, андый кешене э, стараюсь не критиковать, чөнки э, делегирование дигәне бер менә үз эшеңне э, башка кешеләргә әзрәк башкару, э, доверять итү инде. Э, бүлеп бирү. Әйе, бүлеп бирү. Әгәр дә син җитешмисең икән, эшне эшләргә, э, аны бүтән кешегә э, бүлеп бирү хәерлерәк булыр дип уйлыйм мин. Һәм ул яхшырак эшләнер дип уйлыйм. Э, чөнки син үзең барыбер инде полностью үз-үзеңне инде бөтенләй һәрбер эшкә бүлеп бирү ул бик авыр. Ничек әйтим инде? Ага. Һәм ул бик яхшы эшләнеп бетерелергә мөмкин түгел. Эшнең сыйфаты кимергә мөмкин. Шулай аңлыйммы мин? Әгәр дә син бөтен эшне үзең эшләргә башкар тырышсаң, үзең башкарсаң, бу башкарган эшнең сыйфаты кими. Шуңа күрә э, шушы үзеңнең эшләреңне, үзеңнең вазифаларыңны бүлеп бирергә мөмкинлек булса, башка кешеләргә аны бүлеп бирү хәерлерәк булыр. Хәерлерәк булыр. Менә Инстаграм аккаунтларын алып барганда да минем хәзер булышчыларым бар. Аккаунт администратор инде SMM профессиясе хәзер тоже бик актуаль бит инде. Һәм минем берничә аккаунтым булгач, мин аларны да җитешеп бетә алмыйм. Аларның һәрберсенең хатларын укырга кирәк, комментарийларына җавап бирергә кирәк. Инстаграмнарын алып барырга кирәк. Шуңа күрә минем инде администраторлар аккаунтларны алып баручы Һәм миңа инде ул яктан җиңелрәк. Мин ул вакытымны гаиләмә бүлеп бирәм. Һәм үз эшләремне эшли алам дигәндә инде. Һәм минем шулай ук аккаунтларымда да, яулыклар кибетендә дә эш бара. Миңа калса, җиңелрәк һәм сыйфатлырак. Менә минем шундый соравым бар. Бүлеп бирү әлбәттә җиңел инде. Безнең бөтенебезнең дә эшне бүлеп биреп, контрольдә генә тотасы киләдер инде ул. Гомумән, әниләрдә бит инде эш бигрәк күп, өй эшләре дә бар, башка эшләр дә бар, ашарга да пешерәсе бар. Сез моңа ничек килдегез? Ул бит инде барыбер бездә минемчә ул бераз гына кабул итүе менә бу хәлне авыррак. Шәхсән минем үзем өчен дә, мәсәлән, минем шулай ук 40 ярда, 40 җирдә 40 эшем ярылып ята, ләкин аны кешегә бирсәң, беренчедән аның өчен кешегә түләргә кирәк, ә икенчедән ул кеше син теләгәнчә башкарамы, юкмы? Сез мондый кешеләрне каян табасыз? Һәм гомумән бу бүгенге көндә җиңел эшләнәме, юкмы? Моңа күпме вакыт кирәктер бәлки? Моңа ничек килдегез? Сез бит инде көнендә уяндыгыз да менә шулай уйладыгыз түгелдер инде ул. Ну, башта инде барлык эшне дә үзем башкардым. Башта мин башладым әниләр аккаунтыннан. Аны инде развивать итеп, аннары үземнең аккаунтыма күчтем һәм шулай әкренләп-әкренләп берничә аккаунтны алып бара башлагач, минем инде һәрвакыт кулымда телефон һәм минем бөтен гомерем шушы телефонда үтә иде. Минем ирем кайта иде дә эштән, телефонда, опять телефонда, инде бөтен туганнар да, әти-әниләр дә инде сүгә башлаганнар иде. Син гел телефоннан да чыкканың юк, нишлисең соң син анда? Кайбер кеше бит инде ул воспринимать итми аны как эш иттереп, акча китерә торган ниндидер бер юнәлеш итеп аны кабул ит, ну, авыр кабул итергән, мәсәлән, безнең әти-әниләргә дә. Әти дә инде, ничек инде син медицина университеты бетереп утырасың телефонда, Инстаграм бүген бар, иртәгә юк ул, әнә үз эшеңне кара дип инде тәнкыйтьләүчеләр дә бар инде. Ләкин инде беренче плод ничек була татарча? Була, шулай була. Беренче ниләр юк, плод как результат. Плод, җимеш, эшемнең җимешләре, беренче нәтиҗәләр. Нәтиҗәләрен күрә башлагач, алар инде аңлап алдылар. Һәм инде хәзер ирем эштән кайткач, а, син телефонда түгел, телефонда дип әйтми, а, син эшлисеңмени, яра, яра эшлә, диләр инде. Һәм минем ул үземә дә авыр булды. Иә, мин дә ген уйлый идем. Барыбер бит инде администратор ул мин, минем кебек җавап бирми, минем кебек эшләмәячәк, ул минем кебек аны карап бетермәячәк дигән уйлар да килә иде. Ләкин мин үзем бөтенесен эшләгәндә аңлап алдым, сыйфатым төшә эшемнең. Кайбер җирдә җавап бирә алмыйм. Менә минем хәзер үземнең менә бу шәхси аккаунтымда минем директ тулган, мин анда җитешмим. Җавап бирергә WhatsAppта да тулган. Кайбер кеше инде үпкәли башлый, менә сез мине игнорировать итәсез, сез миңа җавап бирмисез дип. Шуңа күрә сыйфат бик төшә, ярылып булмый берничә эшкә. Шуңа күрә андый булар кирәк дип уйлыйм. Өйдә химчистка диванов, тоже клининговый службалар кайбер кеше заказывает. Кайбер кеше доставка на дом еды, мәсәлән, заказывает. Ә аны күп кеше тәнкыйтьли, менә ялкау шул телефонда утырып бер нәрсә дә өендә ашарга да пешерә алмый дип тәнкыйтьләүчеләр бар инде ул. Ләкин бүгенге көндә шундый замана, без бөтенебез эштә, бөтенебез шавып йөрибез. Ничектер өйдә утырырга вакыт та юк кайбер вакытта. Шуңа күрә бу зур булышчы дип уйлыйм. Шушындый менә услугалар, шундый мөмкинлекләр инде. Һәм шуңа күрә яшь әниләр өчен бик яхшы выход из ситуации дип әйтер. Менә сез әйтеп киттегез, яшь әниләр өчен без бит инде беренче чиратта әни, шулай бит. Һәм менә сез шулай ук әйтеп киттегез, балаларның өчесен бергә утыртып, алып китәм, детский сад на колесах дип. Сез ничек уйлыйсыз, гомумән балаларын тәрбияләүдә безнең бит инде традицион тәрбиягә күчсәк, хатын-кыз өйдә утырып, балаларын тәрбияләп, бүгенге балалар чыннан да машинада үсәләр инде алар. Алар машинада үсәләр, машинада ашыйлар, машинада развиваться итәләр, машинада үсешләре дә шунда барлыкка килә инде, үсәләр шунда. Сез менә моны ничек җайлыйсыз? Балалар белән үткәргән вакытны, ничек балалар белән вакытны сыйфатлырак үткәрергә кирәк? Вакыт юк ул, аңлашыла, ләкин шулай да әни кеше, беренче чиратта әни кеше бит ул. Аларның кайсы бер үсеш үсеш чорындагы кайбер моментларны төшереп калдырсаң, соңыннан аңа кире әйләнеп кайтып булмаячак. Һәм инде монда мөһим моментлар бар гомерлеккә, аннары баланың нигезенә, тәрбиясенә салына торган. Сез үзегез ничек уйлыйсыз, беренче чиратта балаларга тәрбияләгән вакытта нәрсәләр бирергә кирәк һәм бүгенге шушы чорда үзегезнең шушы актив тормышта моңа ничек ирешеп була гомумән, өйдә утырмаганда? Беренче чиратта инде беренче чиратта үз-үзеңне тәрбияләргә кирәк. Балалар барыбер генә тәрбияләсәң дә, алар барыбер сиңа карап үсәләр. Синең барлык сыйфатлар карап үзләренә кабул итәләр. Шуңа күрә беренче чиратта үз примерың белән, үз үрнәгең белән. Икенче чиратта инде безнең, мәсәлән, без үзебез дини гаилә булгач, дини яктан да балаларны әзрәк үстерергә кирәк, кайбер кагыйдәләрне өйрәтергә кирәк инде кечкенәдән. Һәм Спорт ягыннан да, безнең инде спорт ягыннан да алар йөриләр менә түгәрәкләргә, төрле-төрле. Шулай ук телләр ягыннан да аларның киләчәгендә яхшы роль уйнасын өчен кечкенәдән инде төрле телләр өйрәтү. Шулай ук безнең, мәсәлән, зур малай ярата төрле-төрле шәһәрләр турында карарга, төрле бөҗәкләр турында. Ул инде үзе дә YouTube каналын ачып җибәреп, кая әле, әни, төшерик әле видео берәр бал корты турында дип, шулай итеп аларны эчкерсезлеккә һәм бүтән кешеләргә булышырга өйрәтергә. Көйсезләнә. Көйсезләнә безнең җегетебез. Йокысы килә бугай инде. Гомумән, аларның менә төрле талантларын үстереп, аларның төрле, мәсәлән, безнең уртанчы малай, ул инде ярата төрле костюмнарга киенеп, кыланып, төрле Годзилла, робот дип, төрле аларның талантларына комачау итмичә, каршы килмичә үстерергә тырыша. Аларны берничек критикаламыйча инде. Чөнки яшьлек, бала чагалык вакыты ул инде бер генә вакытта була. Менә гомумән шулай инде. Башларда бутала инде бала белән. Менә сез әйтеп киттегез, телләр дип әйттегез. Үзегез балалар белән нинди телдә сөйләшәсез? Алар сезне татарча беләләрме, гомумән татар телен аңлыйлармы? Ничек бу сездә хәл ителгән? Безнең ике зур бала, алар күбрәк русча тел белән үстеләр, чөнки минем ирем татарча белми, минем ирем мөселман булса да, ул татар түгел. Шуңа күрә безнең күбрәк рус теле өйдә. Менә өченче баланы, не повторяя своих ошибок, өченче малайны татар телендә үстерергә тырышам. Татар сүзләрен әйтеп, татар телен прививать итеп. Ничек? Татар телендә тәрбия биреп, татар телендә аралашып. Аралашып шулай. Чөнки татар телен белү ул мөһим. Мин инде аны, ну, хәзер яшь барган саен аңлыйсың, яшь вакытта әле ул теге уйлыйсың, үзем татар классында укысам да, мин гел уйлый идем, нишләп инде мин рус классында түгел, менә алар миңа ничектер рус классындагы кешеләр шундый текә булып күренә иде, алар ничектер һәрвакыт алда бара кебек тоела иде инде. Мин уйлый идем, менә бу татар теле, ә менә яшь барган саен аңлыйсың, үз татар телеңне, үз туган телеңне белү ул бик мөһим. Шуңа күрә да татар телен хәзер инде үземнең элеккеге карашларымны үзгәртеп, балаларымны инде татар телендә дә үстерәсем килә. Ә сезнең балалар әле мәктәптә укыйлармы, әллә балалар бакчасына йөри? Балалар, ну, бакчасын бетерә, бу елны зурысы бара менә эшкә. Энҗе, ага, аңлавымча, яулык. Менә монда сораулар бар, әзрәк укып китик әле, бөтенләй аска киткәнче, шулай бит? Энҗе, аңлавымча, яулыклар бәйләү буенча видеоларда төшерә, бәйләү идеяләрен каян ала, үзе уйлап чыгарамы? Әйдәгез, җавап бирәбез, безнең тыңлаучыбыздан килгән сорау. Ул инде минем бөтен блогым шушы яулык бәйләү ысулларыннан башланып китте. Чөнки мин яулык бәйләргә 2016 елда миңа, ну, шундый карар килде. Мин яулык бәйләргә булдым 2016 елда. Һәм инде минем ул үземә дә кызык иде, ничек ул төрле ысуллар белән бәйли. Мин үзем дә бер нәрсә бәйли белми идем. Ул төрле тюрбаннарны миңа үземә дә бик кызык иде. Мин YouTube'тан да, Instagram'да төрле блогерларның видеоларын карап, шулай кызыксынып, өйдә бәйләп карый идем. Һәм мин әйтәм, миңа гына кызык түгелдер инде ул, бәлки минем шикелле яулык бәйләгән яки бәйләргә теләгән кызлар бардыр. Бәйләп карыйм әле, карыйм әле дип беренче видеомны яздырган идем. Ул шундый кереп китте яхшы Инстаграмга, кешеләргә ошады, сохранять итә башладылар аны, просмотрлар зурайды. Һәм мин шулай итеп әкренләп видеолар яздырып, минем блогым да үсеп китте. Менә шушы яулыклар видео. Һәм кайбер ысулларны инде үзем бәйләп карап, төрле химичить итеп чыгарам инде. Бер ысулларны шул YouTube'тан, Instagram'нан тоже видеолар карап, карап повторять инде үземнең стильдә. Шулай итеп әкренләп менә шушы видеолар бик бик күп кеше рәхмәтләрен белдерде инде, бик күп кызлар яулык бәйләделәр шушы видеолардан соң. Гомумән, минем Блогымны укыганнан соң дип әйтик инде. Шуңа күрә инде шушы арадан уйлый башладым. Чыннан да бу бөтенесе дә не зря, русча әйткәнчә. Это все не зря. Значит, мин инде шушы дөрес юнәлештә барам. Һәм шулай иттереп, шушы видеолардан соң яулыкларга спрос үсеп, мин дә менә сезнең шикелле яулык телим, миңа да шундыйны җибәрегез әле, Казаннан җибәрә аласызмы, берәр ничек почта белән дип, анда төрле-төрле шәһәрләрдән, төрле республикалардан яза башлады. Шулай итеп инде минем яулыклар кибете идеясе килде башыма, һәм мин шулай иттереп интернет кибет тә ачып җибәрдем. Менә шулай бөтенесе яулык аша дип әйтик инде, Аллаһ Тәгаләдәндер инде шундый килде миңа направление, юнәлеш. Һәм шулай блогым да үсеп китте шушы видеоларда. Аннары инде әкренләп үз гаиләмне куеп, үземнең гаиләмнең төрле историяләрен сөйләп диик инде, гомеремне күрсәтеп, шулай итеп, хәзерге вакытта инде бик күп кеше карый блогны һәм инде тырышам төрле полезный, кирәкле әйберләр, кирәкле әйберләр. Мисалы, кешегә гомерендә кирәк булган төрле-төрле, бәлки советлар, төрле рецептлар да куябыз без анда. Минем шундый кишмиш блог, анда яулык бар, рецептлар да бар, төрле хикәяләр дә бар. Шундый минем разнообразный дип әйтик инде направление, бер генә юнәлеш юк минем блогта. Хәзер инде бик популяр менә шушы блогны алып барган вакытта контент планыгыз бармы, Энҗе, дип сорыйлар күп кенә кешеләр. Менә мин дә шуңа күрә сорыйм әле. Контент план бармы? Алдан уйлыйсызмы ничек төшерергә? Чөнки блогерлык эше ул бит инде бик күп энергияне таләп итә. Анда бит инде кайсын күрсәтергә, кайсын күрсәтмәскә, берәрсен күрсәтмәсәң, ник күрсәтмәде дип тә сораучылар бар инде, име. Шулай бит. Шуңа күрә анда менә ничек үзеңне саклап калырга, Темаларны кайдан аласыз? Нәрсәләр язасыз, ничек күрсәтәсез? Алдан минем язып куйганым юк, уйлаганым да юк. Менә иртәгә моны куям, аннары моны куям дип инде. Ничектер ул минем менә ничек гомерем бара, минем шулай иттереп постларым да барлыкка килә. Инде ул теге хәзер специально төшерим әле дигән әйбер дә юк. Ул телефон уже кулга үскән шикелле, кереп киткән шикелле, кая барсаң да чыгарасың телефоныңны. О, менә мин монда килдем. Барасың, ничек синең гомерең бара шушы ритмда. Шулай иттереп, кая барганыңны, кая нәрсә күргәнеңне күрсәтеп барасың һәм именно менә шушындый не постановочный дип әйтик инде. Жизнь гомер гомереңдә нәрсә булганын күрсәтеп барганың реалити шоу шикелле ул здесь и сейчас, когда ты вот это все показываешь, ул теге кешегә кызыграк дип уйлыйм мин. Бар төрле блоглар, кайдадыр менә единый теге стильдә гына куеп, төрле фотоларны шундый менә уйлап, контент план куеп, айга расписывать итеп аны шулай иттереп тә алып баручылар бар инде ул. Ләкин инде мин күбрәк шушындый менә живой, русча әйткәндә, живой подход минем миңа күбрәк. Когда нет наив, когда кеше үз-үзе булып кала ала, никого из себя там не строит. Мин русчага кереп китте. Сөйләгез, сөйләгез, миңа калса зыянлы түгел ул. Әллә әллә кемгә куеп, теге кыланып, андый, ну, төрле, как сказать, русча әйтәм инде тагын, не показывать то, кем ты не являешься. Ага. Үз-үзең булып калырга кирәк һәрвакытта да. Ул наигранный, постановочный әйберләр ул бит инде сразу сизелә, кеше аны сизә. Шуңа күрә ничек гомерең синең нинди бар, аны зурайтып күрсәтеп тә, алай иттереп кую ул барыбер ахырдан ул күренә. Һәм инде кешеләрнең бар ниндидер недоверие, төрле менә хейтерлар, хейтерлар бар инде аларга. Туачак, ул күренәчәк. Шуңа күрә естественность, гадилек. Рәхмәт бик зур, Энҗе. Но, однако, менә мин хәзер татарча әйтәм инде сезгә, әйме. Үз-үзең булып калу, ул бит үзеңне ничек бар, кешегә шулай тәкъдим итү. Это в то же время, ул шул ук вакытта мин сезгә русча әйтәм һәм татарчага тәрҗемә итәм, уязвимость. То есть син үзеңнең ничек бар шулай күрсәткәч, сиңа бу әйләнә-тирә тормыштан уңай гына түгел, шулай ук тискәре әйбер дә килергә мөмкин. Һәм син беркадәр вакытта ничектер үзеңне сакламыйча каласың, незащищенность дип атыйм инде мин аны, име. Менә сез моның белән ничек ничек эшлисез? Мондый хәлләр була торгандыр. Һәм сездә бардыр инде ниндидер үзегезнең серләрегез, кайдан сез көч аласыз, кайдан сез, где вы наполняетесь, кайдан сез үзегезгә ала аласыз менә шушыны яклау өчен үзегезнең урыныгызны, үзегезнең пространствоны яклау өчен сез бит инде алырга тиеш кайдандыр силы, каяндыр көч аласыз. Менә моның белән ничек эшлисез? Кайдан килә бу сезгә? Чөнки мин күрәм сезнең блог буенча да бу инде чыннан да бик зур рухи көч таләп итә. Менә бу рухи көчне каян алырга? Бүгенге заманда ул шактый четерекле мәсьәлә. Кешеләр гомумән моның турында уйлана башласалар, куркып китәләр, чөнки ул чыннан да авыр. Ә сез моны ничек хәл итәсез үзегез? Әйе, инде була төрле, әйтеп киткәнемчә, шундый хейтерлар да инде кем төрле-төрле, ну, гел яхшы гына әйбер язып тормыйлар бит инде, молодец, ни дип, төрле төрле-төрле комментарийлар була, төрле хатлар була директка. Кайбер вакытта шул от обиды җылыйсы да килә, кайбер сүзләр. Әйе, әйе. Шулай реагируете, сез бит менә публичный кеше, менә сез төрле мнениене дә кабул итәргә тиеш дип инде язалар. Кайбер вакытта инде башта блогны алып башлаган вакытта гына шундый каты йөрәгемә якын китерә идем ул сүзләрне, шундый миңа неприятно була иде. Инстаграмны гел алып ташлыйсы килә иде, гел удалять итеп атасы килә иде. Ләкин инде вакыт барган саен инде аңлыйсың, төрле кеше төрлечә воспринимает синең гомереңне, тормышыңны. Инде ул Инстаграмда төрле матур картинкалар, фотолар куеп баргач, төрле бәхетле семьяң белән, ләкин инде берәр кая ял итәргә баргач күрсәтеп барасың. Кеше бит инде ул матур картинкалар гына күрә. Ләкин инде Онытмаска кирәк, һәрбер кешенең гомерендә нинди дә булса авырлыклар бар, ниндидер проблемалар бар. Блогерлар инде ул шундый ук кешеләр. Аларның андый матур гына картинкалар түгел, тормышларында төрле ситуацияләр була. Шуңа күрә кешеләргә Мин инде андый ситуацияләргә белмим, ничектер хәзер карый башладым. Ну, җиңеллек белән. Ул вакытта инде ирем дә поддерживать итә инде. Ярар, все, не обращай внимания, все. Мин, мин инде әгәр дә берәр начар сүз язалар икән, все, заблокировать мин даже отвечать итеп тә тормыйм, чөнки әгәр дә кеше инде шундый менә посыл белән, шундый негатив белән яза икән, мин инде аңлатып та торырга маташмыйм, чөнки, ну, син уже не переубедишь кешене, әгәр дә аның ниндидер Ләкин инде була шундый вакытлар, кеше яза мондый зур-зур хатлар, мин иренмичә языша башлыйм, язышам, и ахырдан ул кеше миңа матур сүзләр әйтә башлый. О, я мин, мин не думала, что вы такая, ой, всех благ вам, дип матур-матур сүзләр, теләкләр әйтеп калалар аннары. Менә төрле кеше була, ләкин инде бөтенесенә вакыт җиткереп булмый бит алай итеп. Аңлатып, бөтен әйберне чәйнәп биреп, күрсәтеп, алай итеп инде шуңа кайберне игнорировать кына итәргә кала инде. Кайсы берсенә инде та бирмисең внимание. Алай тынычрак, әгәр дә бөтенесен якын ала башлыйсың икән, күңелеңә инде ул депрессиягә китерә. Шуңа күрә полегче отношусь хәзер барысына да. Рәхмәт бик зур. Ничек уйлыйсыз? Менә хәзер кечкенә малаегыз үсә, балалар бакчасына барыр һәм сез кире үз эшегезгә кайтасызмы? Теш табибы булып эшләрсез микән? Әллә шушы блогерлыкта гына калырсыз микән? Инде алла бирсә планнар бар. Мин уйлап куям. Мин инде зря что ли 6 ел университетында укыдым хәзер. Минем мин әйтәм бит әтием дә инде ул шундый карый бу интернетка, инстаграмга менә ничек инде син врач булып шулай итеп йөрисең. Ну, ул аңа ничектер несерьезный кажется инде бу блогерлык. Хотя хәзер блогерлар күпкә дә эшли күбрәк. Врачка караганда. Әйе, син барып бер кая берничә видео төшерәсең дә, син стоматолог буе ул эшне 2 сәгать эшләргә мөмкин, ә блогер булып син 15 секундта бер сторис белән ул акчаны эшләргә мөмкин. Инде монда төрле моментлар бар андый. Кайбер вакытта уйлап та куясың, нишләп миңа ул эшкә чыгарга соң? Әйе, әйе, менә шундый фикерләр бардыр инде ул. Балаларым белән өйдә утырам. ул акчаны җиңел генә эшли алам дип инде. Ләкин инде менә шул опять-таки әтием әйткәнчә, ул Инстаграм, интернет бәлки бүген бардыр, иртәгә юктыр. Ул шундый ненадежный дигәнрәк. Минем әтием әйткәнчә, кул кайда гына булмаса да, ул кулы белән эшләргә аның ниндидер һөнәре булырга тиеш. Чөнки ул профессия, ну, замана ул алышынып алышынып тора. Синең нинди дә булса, сиңа ашарлык булса да акча китерә торган һөнәрең булырга тиеш. Шуңа күрә инде шушы стоматологияне ташларга тырышмыйм инде мин төрле укулар булса да укырга тырышам, сертификатларны безнең анда һәрбер 5 ел буе подтверждать итеп торырга кирәк инде. Аларны да подтверждать итеп торам, чтоб минем булды үземнең ниндидер һөнәрем, яраткан һөнәрем. Мин инде бик яратам стоматологияне, бик яратып эшли идем. Мин балалар теш табибы идем, балаларны дәвалый идем. Һәм инде э, вакыт булганда, кайбер вакытта үз балаларымның да тешләрен лечить итеп алам, теге э, онытмаска дип инде. Ну, кул ул беркайчан да онытмый. Әгәр дә утырасың икән креслога, анда инде үзеннән үзе кул эшли башлый, уже теге все как бы руки запоминают. Теге велосипедта йөргән шикелле. Әгәр дә син один раз научился ездить на велосипеде, ты всегда сможешь на нем ездить, потому что мышцы помнят. Монда да шулай руки Шуңа күрә ала бирсә, инде балалар үскәч әзрәк, э, балалар бакчасына тапшырсам аларны бөтенесен дә, кайсын э, нигә мәктәпкә, э, инде эшли башлармын дип уйлыйм. Башта бәлки әз-әзләп инде теге атнага берничә тапкыр, берничә сәгать иттереп, шулай әкренләп кереп китермен дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур. Менә сез әйтеп киттегез берничә тапкыр әтием әйтмешли, әтием әйтмешли һәм без инде аңладык, сез кечкенә вакыттан ук теш табибы булырга хыяллангансыз. Шулай дөрес аңлыйммы мин? Әйе, без инде аны күреп үстек, без инде как бы в порядке вещей было инде без бүтән карамый идек тә инде. Аһа. Ә, ә, менә бу ә, бала чакта тагын ә, сез бала чакта булган хыялны бүгенге көндә тормышка ашыргансыз. Бу инде чыннан да зур бәхет дип уйлыйм. Бөтен кешегә дә хас әйбер түгел. Күп кенә кеше балачак хыялларын соңыннан гына тормышка ашыра башлый һәм гомумән ашырмыйча кала. Балаларның хыяллары кайчан барлыкка килә микән? Менә балаларның, сез инде хәзер әни буларак сорыйм, балаларның хыяллары тормышка ашсын өчен әти-әни Нәрсәләр эшләргә тиеш? Гомумән, бу хакта уйланырга кирәкме, юкмы? Әллә инде э, бала бит инде ул нәрсә дә әйтергә мөмкин. Бәлки ул очучы булырга хыялланадыр. Менә сезнең өч малай. Алар әгәр дә стоматолог булмыйм мин дисәләр, стоматолог булырга миңа кирәк түгел, әти-әни кебек дисәләр, нәрсә дип әйтерсез? Һәм ничек балаларның күңелендә туган хыялны олы тормышка хәтле китереп җиткерергә? Сезнең үзегезнең шәхсән фикерегез бу хакта. Ну, әгәр дә балаларым әйтә икән, мин, мәсәлән, врач, табиб буласым килми, мин, минем өчен менә бу юнәлеш күбрәк ошый дип әйтсәләр, мин инде поддержу балаларымны. Мин ачакмын. Чөнки минемчә инде пусть человек, кеше аны попробует, э, карасын ул юнәлештә, чем ул аннары теге будет жалеть, теге будет винить әти-әниләрен әйтәчәк. Нәрсә сез миңа теге вакытта бирмәдегез ул юнәлештә. Һәм инде аның бөтенләй гомерен бит җимерергә була. Әгәр дә син юк, менә мин әйттем, син менә шушындый профессияне сайларга тиеш дип кешене инде заставлять итеп алай иттереп минемчә бармый инде иә шуңа күрә менә без әле күптән түгел генә дә менә балалар белән хәзер шундый күп, күп диагностикалар бар инде без менә үттек балалар белән диагностика талантов дип атала инде ул һәрбер баланың итеп һәрбер баланың ниндидер талантын белеп була табигый ул менә не приобретенный ә табигый нинди балага заложен талант менә шуны диагностика үтеп белергә була нинди направлениеларда синең балаң мәсәлән профессия сайлый ала үзен. Һәм инде син аны кечкенәдән шушы юнәлеш буенча э, инде җибәрә аласың, төрле кружокларга йөртеп, э, төрле менә телләр өйрәтеп, мәсәлән, кемгәдер спорт күбрәк ошый, кемгәдер журналист һәм менә шулай итеп аерым юнәлеш сайлап, баланы инде кечкенәдән үстерергә була. Инде аның бөтен психикасын җимереп, юк, сиңа бу кирәк түгел, мин әйттем, менә болай эшлә дип, алай итеп миңа миңа килгәндә инде баланы булмый. Ә, сез рәхмәт бик зур менә сез әйтеп киттегез журналист дип. Ә балалар сезнең үзләре блогта сезне төшәләрме? Төшәргә яраталармы? Сез аларны төшерәсезме? Гомумән, алар үзләре киләләрме? Әйдә инде әни дип. Ә, ничек балалар белән эш итәсез бу очракта? Ну, әгәр дә аларга кызык тема була икән, мәсәлән, бөҗәкләр белән, төрле хайваннар белән, шундый ниләр. Менә безнең уртанчысы төрле роботлар ярата инде ул. Шундый ниләр була икән, алар инде үзләре йөгереп килеп, әни, әйдә төшерик әле, әни, әйдә, әйдә, пошли, мин сиңа хәзер бер әйбер күрсәтәм, әйдә, менә шуны төшерик минем блогыма дип, алар үзләренең хыялый ромашкалар инде, алар да блог алып барабыз дип хыялланып. Аларның бармы шулай ук Инстаграмда бармы аккаунтлары? Да, олысыныкы бар Ютубта, ул анда кайбер вакытны шулай видео кертеп бир инде, пожалуйста, аннары үзе хыялланып карап утыра инде шуларны. Шулай итеп, төшик инде дип йөриләр инде. Әгәр дә мин кайбер вакытта, кая, әйдәгез төшереп алыйм әле дисәң, опять мама со своим телефоном көләләр инде миннән кайбер вакытта, әтиләре белән бергә көләләр, опять блогер безне төшерә дип. Ну, былай үзләре яхшы инде относятся, теге җылап, теге нитеп каршы килмиләр. Кирәк булса төшәләр. Ага, кечкенәрәктер әле. Натренированный, бөтен кеше көлә инде миңа. Так, встали, улыбнулись. Алар солдатик шикелле барып баса, уже нәрсә эшлисен беләләр алар. Барып басалар, көлеп. Бөтен бөтен рәтен беләләр алар уже. Подготовлен. Иптәшегез дә каршы түгелдер инде хәзер. Ул да натренированныймы инде хәзер? Идеялар бирә инде уже. Әйдә, менә мин анда бер матур җир таптым, әйдә барып төшерәбез Инстаграмга, матур булыр дип. Ул да инде хәзер поддерживает инде теге. Алар ияләнеп беттеләр инде хәзер минем шундый өйдә блогер яшәгәнен. Блогер блогер, горе в семье диләр. Бөтен шагыңны төшереп йөрим инде алар. Мин уже өйгә дә кайтсам, әниләр янына инде алар. Энҗе, әйдә инде предупреждай төшергән вакытта без шундый ямьсез иттереп чыгабыз, син безне ничек бар шулай төшерәсең, алай ярамый бит инде дип. Алар да хәзер карап кына торалар сторисларны. Ой, без дә монда, без дә дип теге сөенешеп карап, шунысына кызык инде блогерлык ягы. Менә без бик күп сөйләштек блогерлык турында, балалар да төшерәләр, үзегез дә төшерәсез. Ә шулай да хәзерге заманда балалар китаплар укыйлармы соң инде? Китап, журнал, моңа моны сез ничек үзегезнең тормышта кертәсезме? Әллә инде һаман телефонда гынамы? Гомумән алар телефонда булырга тиешме? Үзләре телефонда утыралармы? Нихәтле вакыт утыралар? Моны белән ничек көрәшәсез? Чөнки күп кенә әти-әниләрнең хәзер шундый проблемалары бар, һәм инде ул хайраннан бар, күптән бар. Без балаларны телефоннан аера алмыйбыз, компьютердан аера алмыйбыз. Алар һәрвакыт планшетта утыралар. Сез моны ничек хәл итәсез? Һәм сезнең бу очракта үзегезнең нинди фикерләрегез бар? Ну, безнең дә планшетлар бар. Балаларның икесенең ике планшет. Ләкин инде без тырышабыз анда төрле файдалы приложениеләр куярга, төрле алфавит, инглиз телләре белән бәйле төрле-төрле кызыклы приложениеләр. Алар инде күбрәк шул приложениеләр белән утыралар. Инде YouTube-ны ачарга без теге бик сирәк разрешать итәргә тырышабыз инде. Ләкин әйе инде бүгенге көндә алар күбесенчә шул планшетларда утыралар. Китаплар алар күбрәк воспринимает. Минем хәзер менә шундый карточкалар бар. Татар теле, опять-таки, шул татар телен инде өйрәтергә маташам. Төрле карточкалар белән эшлибез. Алда картинка, артта переводын инде. Шул картинкаларны бик яраталар алар. Менә шул журналлар инде, раскраскалар белән шулай итеп журналлар укып инде китапларны, китапларны инде үзем укыйм мин аларга. Төрле историяләр инде укырга тырышам. Шулай әкренләп, менә минемчә, әйе, ул тоже минем менә упущение дип әйтик. Китаплар укырга, журналлар укырга. Мин, мәсәлән, кечкенәдән бик күп китаплар, журналлар укырга ярата идем. Төрле анда журналларда булган төрле ребуслар, анда кроссвордлар чишеп, ул бик кызыклы иде. Безнең вакытта юк иде бит инде ул андый телефоннар, компьютерлар берсе дә юк иде. Ул бик кызыклы иде. Һәм минемчә, менә шушы журналлар белән, китаплар белән именно менә интеллект, словарный запас, баланың мировоззрение, ниндидер төрле ситуацияләргә карата аларның юнәлешләре, төрле мысли, төрле фикерләре, фикерләре туа. Һәм шуңа күрә обязательно инде өйдә төрле журналлар, менә китаплар булырга тиеш дип уйлыйм инде. Аны әй, ул авыр бүгенге көндә, мин беләм, по себе знаю. Бик авыр, ләкин аны кертергә кирәк, минемчә, тормышка. Ләкин инде менә шушы бүгенге сөйләшүдән соң, сез Сабантуй журналына язылып, язылгансыз дип беләм инде. Шушы Сабантуй журналын укып, шулай ук безнең башка татар журналларын балалар өчен алдырып, Ничек тә тырышабыз инде балаларны журналларга мәхәббәт уятырга, китапларга, шулай ук татар китапларына кирәк инде, әйе, без. Чөнки татар теле бик мөһим һәм бик кирәкле. Балаларга. Шуңа күрә мин бик телим үземнең балаларымны татар телендә инде шулай өйрәнеп, укып, журналлардан алар. Энҗе, әйдәгез әле мин сезгә кыскача э, сораулар, берничә сорау бирәм, име? Сез кыскача гына җавап биреп карагыз әле. Энҗе әни беренче чиратта нинди ул? Деловушка. Постоянно. Деловушка. Постоянно бегает. Не идеальная мама, я сразу. Идеальный бөтен әйбер. Ләкин инде балаларга бирергә, яхшы тәрбия бирергә, һәм минем бу бөтен деловушка эшләрем инде беренче чиратта шул балаларның тормышын яхшырту, аларны аларга яхшы балачак, аларга яхшы гомер бирү өчен эшләнелә дип уйлыйм инде. Башкарыла. Рәхмәт бик зур. Энҗе кыз нинди микән? Кыз буларак үзегезнең әниегез өчен, әти-әниегез өчен. Ну, ансы да мин не идеальный, ләкин инде тырышам. Әти-әниемә дә внимание бирергә инде аларны. Без инде анда һәр атна кайтып торабыз. Һәм мин бик шат минем шундай әти-әнием булуыма. Алар безне төрле-төрле авыр ситуацияләрдә, минем үземнең әти-әнием генә түгел, каенанам да инде, алар безне шундый авыр ситуацияләрдә безгә ярдәм кулын сузган өчен, безне тәрбияләгән өчен, шундый белемнәр биргән өчен, безгә образование биргән өчен мин бик рәхмәтле. Бик рәхмәтле. Аннары сезнең бит әле энегез дә бар. Энегезме, абыегызмы? Энем. Энегез. Энҗе апа нинди микән ул? Ул сез э, ничек уйлыйсыз? Ничек әйтим инде? Ну, тоже любящий апа. Ярата торган апа. По возможности булыша торган апа. Һәм энемә дә мин бер бик рәхмәтле инде, ул минем кайбер вакытта менә мин әйтәм бит, деловушка чабып йөрим. Күп вакытта ул балалар белән кала, мин аны шушы бәләкәй бала белән дә, өчесе белән дә утырып кала ул балалар белән. Шуңа күрә энем минем ул яктан тоже бик молодец, мин аңа бик рәхмәтле. Шуңа күрә энемне дә бик яратам, хөрмәт итәм. Ул утырып кала, ә сез аннары кайтканда шулай ук утырып торалармы соң инде алар? Өч бала белән утыру җиңел түгелдер инде ул. Төрле хәлләр була инде, ярты төрле инде анда. Рәхмәт. Һәм һәм инде соңгысы Энҗе хатын кыз. Энҗе хатын беренче чиратта үз ирегез өчен нинди хатын сез? Ә инде балалар туу белән теге күбрәк үзеңне балаларга багышлый башлыйсың. Инде кайбер вакытта иртеге икенче планга да китә. Шуңа күрә инде менә хәзер минем шундый дусларым, подружкаларым да инде без гел менә ул теманы күтәрәбез, чөнки иң беренче чиратта син иреңә багышларга тиеш бөтен вакытыңны, чөнки балалар алар үсәләр, балалар алар синең гаиләңнән чыгып китә, аларның үзләренең гаиләләре булачак, аларның үзләренең балалары булачак. Ә син э, шушы икенчедән үзеңне сайлаган э, половинка белән э, сөйгән ярың белән син аның белән инде картлыкка хәтле, картлыкта да бергә булып ала бирсә инде булачаксың. Шуңа күрә иң беренче чиратта инде менә мин үзем дә тырышам, әйтәм, опять-таки мин ул яктан не идеально, опять тырышам ирем өйдә булганда, мәсәлән, телефонны алып куярга, күбрәк аңа внимание инде обращать итәргә. Өйдә шуларны күбесе урамда матур киенеп йөриләр, бизәнәләр, ә өйдә инде в чем попало, так халат киеп, ире нәрсә нәрсә киеп булырга тиеш наоборот. Син э, матур иттереп, бизәнеп, киенеп, э, матур күлмәкләреңне киеп йөрергә тиеш. Ә инде урамда инде бүтән кешеләр өчен э, алай теге стараться итмәсәң дә болай, ну, совмещайте. Мин сезне ишетмим. Ишетеләме? Ай, менә хәзер ишетелә. Шуңа күрә ир беренче урында булырга тиеш инде. Хәзер бөтен психологлар да әйтә инде аны. Менә балаларга карап онытылып китмәгез, күбрәк ирләрегезне карагыз дип. Хәзер стараюсь как-то менә в этом направлении двигаться. Ага, рәхмәт бик зур. Инде безнең вакытыбыз бетеп килә. Без карыйк әле безгә нәрсәләр яздылар микән. Монда сез шулай ук күрәсез бит нәрсә язганнарын, име? Привет, Энҗегә ничек начар сүз әйтеп була инде ул? Э, ничек инде Энҗене обижать итәргә була, я не понимаю, дип язган берәү. Ну, төрле, менә, мәсәлән, дин буенча да, мин бит инде идеальный, э, минем бу идеальный сүзе бүген инде, не идеальный, инже не идеальный бүгенге тема. Ага. Мин бит инде дин ягыннан да әйтмәс идем, мин идеальный кеше дип инде. Ислам идеален, а люди нет диләр инде. Менә шуңа күрә э, кайбер кеше теге дин ягыннан да бәйләнә инде. Менә сез моны дөрес әйтмисез, сез моны дөрес эшләмисез, менә сезнең яулыгыгыз болай түгел, сезнең киемегез мондый түгел дип. Э, кайбер вакытта төрле-төрле инде критика ишетергә була. Э, шуңа күрә бөтенесенә дә ошап бетеп булмый бит инде. Мин дә фәрештә дигәндәй, шуңа күрә төрле ситуацияләр була. Төрле, ну, матур хатлар, рәхмәт хатлары алар күбрәк, конечно. Әйе, менә монда матур хатлар шулай ук бар. Сез искиткеч сабыр, матур, акыллы Энҗе ханым дигән Лилия Загидуллина. Алиночка, не, не понимаю, ничек инде Энҗене обижать итеп була дигән. Привет, здравствуйте дигән. Сезнең рус телле аудитория дә бар дип аңлыйм, чөнки күбесе русча да язалар һәм русча җавап бирергә дә сорыйлар. Мин күбрәк русча алып барам, чөнки бик күп э, кеше аңламый татарча. Һәм э, бик күп бар мөселманнар, татар булмаган мөселманнар. Шуңа күрә алар инде э, рус, рус телендә сөйләргә кушалар. Мин инде аңлаешлы булсын өчен рус телендә алып барырга тырышам. Ләкин инде минем татар теле дә бар. Татарча да сөйләп җибәрәм, сторисларны да татарча сөйләп. Бер сәгатькә якын вакыт татарча рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз. Минемчә, әле безнең бу туры эфир сакланачак һәм моны татарча караячаклар. Э, бер дә начар түгел, бик яхшы. Шулай. Энҗе, без Ага. Булды, бүтән сораулар юк ахрысы. Әле тагын сораулар килеп бетер, килеп бетсә без аларны сезгә юлларбыз, сез җавап бирерсез. Әйтеп китегез әле, менә бүген әңгәмә, шушындый матур әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушы сорауны бирсеннәр иде, менә шушы сорауга җавап бирәсем килгән дип уйлаган берәр соравыгыз калмадымы? Юк, бөтен бөтен юнәлешләрне дә карап үттек бугай инде балалар. Бөтен булган әйберне сөйләп бетердегезме инде? Әлбәттә инде, безнең мондый очрашулар әле тагын булыр, Алла бирса. Мин әйтеп китәсем килә берничә сүз шушы әни блогерлар проекты хакында. Без моны күптән түгел генә башлап җибәрдек. Атна саен чәршәмбе татарча сөйләшүче, татарча инстаграмнарын алып баручы һәм гомумән инстаграм дөньясында үзләрен белгертүче әни блогерлар белән очрашулар үткәрәбез. Биредә без инде күбрәк Ничек бөтенесенә өлгерергә, ничек әни дә булырга, блогер да булырга, кирәкме ул гомумән, кирәк түгелме? Һәрбер блогерның үзенең ниндидер фикерләре, киңәшләре, үзенең лайфхаклары бар инде. Без шулар хакында сөйләшәбез, аралашабыз. Һәм инде Алла бирса, Алла бирса, ахырдан э, декабрьдә ел беткәч, шушы бөтен әни блогерларны бергә җыеп, зур очрашу үткәрергә ниятлибез. Алла кушып, дөньялар тынычланса, безнең шушы коронавируслар бетсә, һәм инде безнең әле тагын бар балалар студиясе, хәзер без мин шушы балалар студиясендә утырам. Э, шулай ук коронавируслар бетеп, карантиннар алынгач, без шушы балалар студиясендә э, балалар өчен махсус мастер-класслар, очрашулар үткәрергә ниятлибез. Һәм инде инде без сезне дә чакырырбыз дип уйлыйм. Безнең проектлар бик күп, бик кызыклы. Э, сез дә безгә ярдәм итерсез. Э, балаларны шулай ук өйрәтергә, э, Инстаграм серләренә дә өйрәтергә, шулай ук яшь кызларны, безнең укучыларыбыз 8 яшьтән алып 12 яшькә кадәр, яшь кызларны шулай ук бәлки яулыклар бәйләү мәсьәләсендә дә өйрәтергә. Һәм инде гомумән шушы тәрбия мәсьәләләренә багышланган әниләр белән дә, балалар белән дә очрашулар үткәрербез дип өметләнәбез. Һәм инде Алла бирсә, Алла бирсә, сезне дә чакырырбыз, сезне дә көтеп калабыз. Хәзер инде э, сезнең теләкләрегез, сезнең фикерләрегез, гомумән безнең Сабантуй э, журналы укучыларына нәрсә әйтергә теләр идегез? Безнең укучылар 8 яшьтән алып 12 яшькә кадәр мәктәп балалары. Безнең журналыбыз айга бер тапкыр чыга. Һәм инде хәзерге вакытта безнең э, нәкъ менә подписка вакыты бара. Безнең журналга 10 июньгә кадәр ташламалы бәя белән язылырга мөмкин. Э, бу хакта да әйтеп китәсем килә. Һәм инде сезне э, сезгә сүз бирәм. Шулай ук сез нәрсә, сезнең теләкләрегез, уй фикерләрегез әйтеп китсәгез иде. А, ну, үземне искә төшереп. Әйе. вакытларны. Э, мин әйтер идем, күп белем алырга кызларга, вакытыгызны бушка уздырмаска, э, бик күп укырга, төрле литература, художественный гына түгел, төрле-төрле кызыклы э, белемнәр алырга инде. Төрле, мәсәлән, сезгә ниндидер ошаган юнәлештә төрле мастер-класслар үтәргә, постоянно развиваться. Һәм ниндидер менә үзегезнең талантыгыз булса, ниндидер менә интересы, теге ул вакытта инде бик күп теге төрле-төрле кызыклы э, направлениеләр бар инде. Әгәр дә берәр талантыгыз булса, аны үстерергә, ул юнәлештә эшләргә һәм хыялланырга. Әгәр дә сезнең максатыгыз э, ниндидер бер э, мечта, хыялыгыз бар икән, э, инде кулыгызны төшермичә шул направлениедә эшләргә һәм хыялыгызны булдырырга тормышта. Мин дә беркайчан да әйтмәс идем, мин блогер булам дип. Кечкенәдән мин шундый зажатый, шундый бик молчаливый гына бала идем. Мине бөтен Ата инде. Ничек, э, ничек Энҗе блогер булды дип. Ничек блогер булды дип. Шуңа күрә әйтәсем. Өчәү без бүген, өчәү. Что все возможно в этой жизни. Да, да. Кулыгызда шушылай бала булса да, все возможно, шулай бит. Да, все возможно в этой жизни, поэтому надо стремиться все, что от вас зависит. Русча әйтеп, әйтеп бетерәм инде. Бик зур рәхмәт, Энҗе, бик Бик зур рәхмәт безгә вакыт тапканыгыз өчен. Ә, бик зур рәхмәт шундый гамьле, матур, эчтәлекле әңгәмә өчен. Һәм инде без чыннан да укучыларга әйтеп китәсебез килә, барысы да мөмкин. Менә Энҗегә карагыз, ул бит шулай ук гап-гади гаиләдә үскән, ә, гап-гади, молчаливый, застенчивый, үзе әйтмешли, тыйнак кына кыз булса да, бүгенге көндә менә шундый Шәп итеп үзенең блогын алып бара. Без сезгә уңышлар телибез. Киләчәктә дә сезнең подписчикларыгыз күп булсын, подписчикларыгыз хәерле булсын, подписчикларыгыз э, сезгә алга таба ничек үсешен, ничек үсәргә кирәклеген дә күрсәтеп, әйтеп барсыннар һәм инде сезнең яраткан эшегездә э, рухи канәгатьләнү дә булсын һәм үзегезнең хыялларыгыз да тормышка ашсын. Рәхмәт, Амин. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Әңгәмә өчен шундый э, мәгънәле э, сораулар өчен э, мин инде уйлыйм, кайбер теге сораулар кешеләрне заставит задуматься. Шуңа күрә бик файдалы, бик истәлекле әңгәмә булды бу бүген. Бик зур рәхмәт, Энҗе. Киләсе очрашларга кадәр әле без тагын язышырбыз, очрашырбыз, уртак проектларда бергә катнашырбыз. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сезгә дә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока. Пока, пока. Бик йокларга. Бу җегетнең исеме ничек булды соң? Исемен дә сорамадык. Арслан. Арслан. Арслан сау бул, яме? Арслан тарихка кереп калды безнең интервью э, блогер. Арслан блогер. Сау булыгыз. Рәхмәт бик зур. Сау бул, Арслан. Сау булыгыз.